Сәлем достар. Biz Казаныбыз буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Бүген без Хайдар Бигичев музейында. Ул Совет районының 174-нче мәктәбендә урнашкан. Ул 2014 елда ачылган. Һәм игътибар итегез, әлеге музей опера театры стилендә эшләнгән. Музейга күп кенә экспонатларны, сәхнә костюмнарын, шәхси әйберләрен, җырчы башкаруындагы җырлар яздырылган пластинкалар, дисклар, гаилә архивындагы фотоларны Хайдар Бигичевның хатыны Зөһрә ханым Сәхәбиева үзе тапшырган. Хайдар Бигичев бөек татар җырчысы. Ул опера җырчысы, автор һәм халык җырларын оста башкаручы буларак танылган. Ул 1949 елда Түбән Новгород өлкәсенең Шүмбәли авылында туа. Кечкенәдән җырларга ярата, спорт белән дус була. Казан дәүләт консерваториясын тәмамлап, ул профессиональ җырчы була. Муза Җәлил исемендәге татар опера һәм балет театрында эшли. Опера театрында куелган спектакльләрдә Хайдар Бигичев төп партияләрне башкара. Һәм күп еллар дәвамында ул бердән-бер драматик тенор башкаручы була. Мәсәлән, Джузеппе Вердиның Отелло операсындагы Отеллоны ул бер үзе башкара. Дездемоналар 4 була. Алар бер-берсен алыштыра алалар. Һәм шуны әйтәсем килә дуслар. Отелло тенорлар репертуарындагы иң авыр партияләрнең берсе. Музейда Отелло партиясын башкарганда кигән костюмыннан фрагмент белән таныша алабыз. Музейда җырчының башка сәхнә костюмнары белән дә таныша алабыз. Мәсәлән, Кармен операсындагы Хазе, Борис Годуновтагы Самозванец партияләреннән костюмнар фрагментларын күрә алабыз. Бигичев татар операсын танытуга зур өлеш керткән. Музейда без Салих Сайдашевның наемщик музыкаль драмасында Батырҗан партиясын башкарганда кигән костюмыннан фрагмент күрә алабыз. Бигичев шулай ук Нәҗип Җиһановның Җәлил операсында төп рольне башкара. Костюм белән шулай ук таныша алабыз. Җырчы операдагы соңгы арияны башкарганда залдагы тамашачылар һәр вакыт елый торган булганнар. Музейда шулай ук Бигичевның шәхси әйберләре саклана. Минем сезнең игътибарыгызны менә бу чемоданга, чынаякка һәм сөлгегә юнәлтәсем килә. Әлеге сөлгене аңа әнисе чигеп биргән була. Җырчының иҗат, тормыш юлы белән танышу өчен монда шулай ук бөтен шартлар бар. Менә бу китап исә Хайдар Бигичевның 65 еллыгына багышлап чыгарылган. Татарстанның халык артисты, Россия һәм Башкортстанның ат казанган артисты, Тукай премиясе лауреаты Хайдар Бигичевның иҗаты белән танышасыгыз килсә, музейга килегез. Музей ишекләре һәр вакыт ачык. Туган як тарихын өйрәнегез. Танылган шәхесләрне белегез дуслар. Сау булыгыз!